Рамил абый, синең ничә дустың бар? Әйдә бер кәләп саныйбыз. 1, 2, 3. Нәрсә ул дуслык? Дуслар нинди була? Мин әйтмим, без моны инде нәни йолдызларыбыздан сорап белербез. Тапшырының алып баручылары мин Наилә Славина, Мин абыегыз Рамил Шарапов, без башлыйбыз. Агачтагы сары яфрак кебек, шушы йолдызыбыз да хит парадтан төшеп кала. Алина Фахрудинова белән сау булашабыз. Уңышлар сиңа. Бергә үстек, бергә йөрдек, шуны ничек унтаем. Бергә үстек, бергә йөрдек, шуны ничек унтаем. Сандугач күгәршен, гөлләр үскән күрәмсең. Сандугач күгәршен, гөлләр үскән күрәмсең. Без көттек. Кайнар премьера Айсель Мубаракшинаны каршы алабыз. Сум акчаң булганчы, 100 дустың булсын. Әйе, менә Рәйхан халык вокаль ансамбле да шулай ди. Аларның никадәр дус икәнен менә без бергәләп күреп белербез. Алып карыйбыз камтап, милем дөньясына үчен.
Наилә, мин сиңа шуны әйтәм, әйме, дуслар серләрне саклый белергә тиеш. Менә сиңа сер итеп кенә әйтәм хәзер. Хәзер Амелия Фатхиева җырлаячак. Бик яхшы дус икән син, Рамил абый. Талар иле акмамыктай тузганак, минем газиз ватаным син, шау чәчәкле туган як. Томан сарган үзәннәре, зәңгәр күзле күлләре. Туганнан ук таныш алар, якын иттем үзләре. Туган ягым татар иле, мин бәхетле җирнең баласы. Мин бәхетле. Үләреңә иттең юлдан, барасы да әле барасы. Син тәкәдә. Туган якта һәркем миңа җәндәй газиз тоела. Кичләремдә учларыма күктән йолдыз коела. Туып үскән бишегем син, очыр өчен канатым. Ватанымның тәүге көнен мәңгегә дип ярадым. Туган ягым татар иле, мин бәхетле җирнең баласы. Мин бәхетле. Үләреңә иттең юлдан, барасы да әле барасы. Син тәкәдә. Син тәкәдә. Сафина Мингазова дуслар алар шатлыкта да, кайгыда да бергә булырга тиеш дип әйтә. Аның җыры да бит шул турыда. Бу шоқырдан оканок чишмәләр чыккан җиргә енді кушылса.
Менә Җәмилә Асадуллина әле дә интернет бар дип шатлана. Чөнки интернетта күп дуслар белән аралашып була ди ул. Дуслары белән көн сайын да күрешеп тора. Җир шары шундый зур, мәңгелеген елгалар, тик бездә иң матур инешләр агалар. Һәркемгә туган як, бер генә, син туган җиренә, кадерен белгәнә. Дөньяда кошлар күп, җырлары танышлар, тик туган ягында кадере табышлар. Һәркемгә туган як, бер генә, син туган җиренә, кадерен белгәнә. Һәркемгә туган як, бер генә, син туган җиренә, кадерен белгәнә. Син туган җиренә, кадерен Эх, аның җырларын тыңлагач, җырлата да, елата да Риана Хәлиуллина турында әйтәм. Тыңлыйбыз сүзен. Шулапанга
Кадрия Җәләева дуслары белән уйнарга, рәсем ясарга ярата. Әле бергәләп җырлыйлар да. Дуслар күп булгач рәхәт инде ул. Гармун тавышын ишетсән, һәр йөрәкләр җилкәнә. Кычкырып җырлыйса килә дәртле гармун көйгенә. Җырлата да биядә дә, татар гармуннары. Гармун телләренә сыйган халкымның гармуннары. Җырлата да биядә дә, татар гармуннары. Гармун телләренә сыйган халкымның гармуннары. Usta garmunчы гармуннан бал багыштай сайрата. Кирәк булса маңландыра, елата да җырлата. Җырлата да биядә дә, татар гармуннары. Гармун телләренә сыйган халкымның гармуннары. Җырлата да биядә дә, татар гармуннары. Гармун телләренә сыйган халкымның гармуннары. Гармуннары нинди юк сарапу баян тәлгән. Татар гармун тавышларын таныйбыз әле каян. Җырлата да биядә дә, татар гармуннары. Гармун телләренә сыйган халкымның гармуннары. Җырлата да биядә дә, татар гармуннары. Гармун телләренә сыйган халкымның гармуннары. Җырлата да биядә дә, татар гармуннары. Гармун телләренә сыйган халкымның гармуннары. Гармун телләренә сыйган халкымның гармуннары. Гармун телләренә сыйган халкымның гармуннары. Халкымның гармуннары. Айзаның да дуслары күп. Әйе, алар бер-берсе белән күбрәк туган көннәрдә күрешәләр. Айза, без синең белән кайчан күрешәбез? Уныда юллар, сулыда юллар, юлларга кемнәр чыга. Таңда еге җырлап булса, кыз күңеле ничек чыда. Таңда еге җырлап булса, кыз күңеле ничек чыда. Еге китәр еракларга, эзләрен яңгыр юар. Кыз көне саен чиле булып, авыл башына чыгар. Кыз көне саен чиле булып, авыл башына чыгар. Көтмәди бүртер кызлара, оныны күнәйле шуар. Яңгыр түгел күз яшьләре, кызның иренен юар. Яңгыр түгел күз яшьләре, кызның иренен юар. Уныда юллар, сулыда юллар, кайтмыйча ничек чыдар. Таңда егет җырлап кайтыр, кыз йөгереп карашы чыгар. Таңда егет җырлап кайтыр, кыз йөгереп карашы чыгар. Таңда егет җырлап кайтыр.
Менә Рәйдә Госманова дуслары белән вокал дәресләрендә очраша икән. Һәм бергәләп җырлыйлар. Әткәмән кәм сүзе белән ошылган телем минем. Син бирдең миңа ышаныч, кичкәндә белем илем. Иң газиз татар телем син, кадерле туган телем. Төрле телләр бакчасында хуш исле гүзәл гөлем. Иң газиз татар телем син, кадерле туган телем. Төрле телләр бакчасында хуш исле гүзәл гөлем. Ата-бабамнар үткәнен белдем мин синең аша. Башка телләрнең эченә кердем мин синең аша. Иң газиз татар телем син, кадерле туган телем. Төрле телләр бакчасында хуш исле гүзәл гөлем. Ярдәм итең белдерергә күңелемдә ни барын. Син ярдәм итең аңларга кешеләрнең моң-зарын. Иң газиз татар телем син, кадерле туган телем. Төрле телләр бакчасында хуш исле гүзәл гөлем. Иң газиз татар телем син, кадерле туган телем. Төрле телләр бакчасында хуш исле гүзәл гөлем. Төрле телләр бакчасында хуш исле гүзәл гөлем. Хуш исле гүзәл гөлем. Менә Милиночка Хәйруллина дуслары белән еш очрашып тора икән ул. Алар бергәләп уйныйлар.
1, 2, 3. Язылабыз, дуслар. Біз көтіп алған мезгіл. Дөрес, җиңүчене билгеләр вакыт җитте. Ләкин без әлегә әйтми торабыз, чөнки барлык йолдызларны да барлап чыгыйк. Әмінә Тимур Рахимовның туғаннан биреле бір яқын досты бар екен. Аның исеме Искәндәр. Алар бірге боулингқа да, киноға да баралар. Бір-бірсіне қонаққа ерейлер.
мин иртәгә якын дустым белән күрешәм. Ох ты, димәк, минем белән. Юк. Ничек юк? Димәк, мин синең якын дустың түгел. Рамил абый, син безнең яраткан дустыбыз. Ай, сөйли беләйин. Менә шушы сүзләре йөрәккә май булып ятты. Нәрсә дип әйтим, безнең тапшыруыбыз ахырына да якынлашты. Сезнең белән кич буе мин абыйгыз Рамил Шарапов. Мин Найла Славина булдым. Пока-пока.